Торжественное наше мероприятие, посвященное открытию музейной экспозиции Бертман Валерию Григорьевичу, считается открытым. Зей политехник колледжі музейінде оқу йортының бірінші директоры Валерия Бертман истәлігіне экспозиция ашылды. 7 ноябрьде аңа 83 яш толған болыр еді. Валерий Григорьевичны еске алырға бірге эшләгән хезмәттәшләре, оқучылары, якыннары җыелды. Валерий Григорьевич сделал такое, что, наверное, посильно только сильным людям, которые видели цель, которые видели масштаб. И то, что было сделано в его время при его руководстве, я вам сразу скажу, что это было сделано избранными людьми. 1979 елда Валерия Бертман тырышлыгы белән 32 номерлы урта һөнәри техник училищесы төзелә. Аны уку йортының директоры итеп билгелиләр. Училище тирәсендә махсус остаханәләр булдырыла. Студентлар өчен янәшәдә генә тулай торак торгызыла. Тырыш максатчан гадилеге белән Валерий Григорьевич ике улы һәм оныклары өчен дә үрнәк әти һәм бабай булып күңелләрдә саклана. Хороший был отец, золотой отец, самый лучший. Всему научил. Пример. Дед уж всегда был справедливый, никогда просто так ничего не говорил, всегда все по факту. Был для меня уж очень влиятельным человеком, его слово для меня закон было. Уку йорты музейында Валерия Бертманның шәхси әйберләре, фотосурәтләр тулы альбомнар урын алган. Биредә аның башланган эшләрен лаеклы дәвам иттерү, алга куйган план максатларын тормышка ашыру юнәлешендә эшлиләр. Адилә Борһанова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.